Жамағат, мен мұнда сатушы янда келдім да татарша сөйлеше башлаған едім. Ол енді Кавказдан болып шықты, мен Грузиядан, һәм бүтән милләт кішісі. Мен айтам, сіз менің илімде тұрасыз, біраз білерге тиіш. Ол айта, сіздің татар халқыңыз өз тілінде сөйлешмей. Мен айтам, сіз тарихны білесіз ме? Сізні бит алай патша, император вақытында, патша вақытында алай халқыңызны шулай нешектір қысмадылар, а біздің халқыбыз қызғанышқа қарсы ауырлық кешірді. Мұнда хатта Мәскеуден болды саясат, тілні бітірге түрлі нәрсе хәл болды. Сіздің аңламыз саны. Әгер де аны хатыны татар болып шықты, ол хатыным татар. Мен айтам, татар хатының болғаш, бигрәк та сен тілні үйренерге тиіш. Шулда ул тұтынды, білмейсіз. Мен айтам, әміне білесің ме, нешек? Сен мен айтам, сенің халқыңны міне вақытында динні алыштырға қоштылар ма? Біздікі болды, мен айтам. Әлі 1907 елні, 1905 елні 7 октябрьда патша манифесті шыққан еді. Шунда бик көп кіші мұсылман диніне кері қайтты. Хатта мен аны Оренбургда архивтамы не ішлеп отырған шақта шунда көзге ташланды. Бірсі әлі Нағайбақ деген шунда бар. Анда Оренбургдан Ирақ түгіл ауыллар, шунда таштан салған мәшет, татар бик көп болған. Шул Нағайбақта болғандар, шунда татар сәудагерлері алғанда Нағайбақларыны ярдәм иткәннәр мәдди ягыннан алар шуңа. Һәм инде бұлар татар, yok татар дип менә кеше күрсәм, сақташып китәм. Инде динен, мусулман диненә кергән һәм баласынан да таләп иткән. Баласы инде тискәрләнеп, шунасын бу өйгә кертмей башлаган. Бу минемчә элек ул нәселендә хәтер калгандыр ничектер. Элек ата-бабаларыннанмы шул теге мусулман диненә була, аларны теге ничектер көчләп бүтән дингә керткәннәрме? Бу шуңа күрә патшаның уни манифесты чыкканга күрә ул шатланып, шул ук теге бигрәк танда безнең татар мусулман сәүдәгәрләре ярдәм иткәнгә күрәме, шул ислам диненә кергән, баласыннан да таләп иткәч, баласы каршы булган, баласын өйгә кертмәй икән. Баласы өстән ни гаризамы нәрсә, жалоба инде нәрсә, хәзер мин баш ватып бүтән нәрсәне уйлап китәм, шуны язган инде. Менә шуны да хатта документта язганнар, менә ничек, нинди хәлдә дип. Менә шулай әйтәсе килә. Безнең халкыбыз шундый вакыт булган, күбесе менә әле мин укыдым, чуашларда хатта мусулман динен алганнар инде шул диннән дип кемдер әйтер, пропаганда түгел, мин әйтәсе килә, ул бер өлеше, әллә нинди булмаган бер өлеше ислам диненә кергән һәм безнең теге керәшеннәрдән дә кайсылары ислам диненә кирип бик шулай, кайсылары менә мин монда Бугылма районында булган идем. Шунда мине 500 ат тотучы бер мишар егете апарды бер авылга. Анда гел чуашлар тора ди, әмма алар бер диндә дә тормый ди. Динсез менә динләре юк аларның. Шул православ диненә дә кирмәгән ди. Алар да татарча сөйләшә. Дөрестә мин аны төшерә башлаган идем. Чуаш ирле хатын чыкты да татарча саф татар телендә сөйләшәләр. Чөнки татар илендә яшәгән күрә алар татар телендә. Аларны менә берәү дә мәҗбүри көчләп динеңне менә ислам диненә кир дип шулай дип берәү дә таләп итмәгән. Алар инде тегендә кеше килә каршыма, монда каршыра килә кеше. Текә карап китәләр, әйтерсең нәрсә шул ат мөгезе күргәннәр кайс вакытта. Шул әйтәсе килә, алар ислам диненә күч дип берәү дә таләп итмәгән. Шуңа күрә алар иркенләп bir dinde ni bulmagan yaşaganlar. Şunu aytası kile. Менә киләләр хәзер, миңа шулай әйтте, шулай. Сезнең халкыгызда күбесе туган телен белми. Мен әйтәм, нәрсә әйтәсез? Мен менә әтинең сеңлесе шунда торган иде. Ул вакытында шунда килеп кияүгә чыгып, шунда торды. Шунда чиратта торганда ди, миңа сөйли иде. Без үзара сөйләшсәк ди, татарча теге КамАЗ төзергә килгән ди.
Безгә бәйләнәләр. Мен әле һәр әйтәс килә, ул без милләтен белмибез аларның. Милләтен белмибез аларның. Шуңа күрә мин әйтәлмим кайсы милләт кешесе. Әмма хватит каламала по-своему дип, шулай дип безгә бәйләнәләр иде. Күрдеңме менә? Бездә хатта менә бер сабан туй нәрсәләр узганда, я кыш озату булды, тагын нәрсә бәйрәмнәрдә беренче тапкыр 90-нчы елларда татар сүзләре яңгырый башлаган иде. Татар хатыннар әйтте, менә ичмасам безнең үзебезнең туган телебездә мөрәҗәгать итәләр дип, Аллага шөкер дип шатланып киттеләр. Бу миңа имеш Кавказдан килгәндә ник үзара сөйләшмиләр. Мен әйтәм, син шартларны аңлыйсыңмы, нинди шартта безнең халык яшәде. Ул бер кайчанда ничектер шундый ирек бирмәделәр. Ярты миллион халык шәһәрдә, 250 мең татар, анда бер генә мәктәп калды, шул сакланып бара иде. Анда да менә кем телне саклый иде, ярдәм итәдер, ул теге безнең теге мусулман бабайлар. Әмма алар да мәсәлән алар хакында сөйләгән иде. Берсе шәһәрнең иске төбәгендә, базарда, шунда берсе сатып тора. Мин әйтә, без ди мәктәптә укыган чакта, өлкән классларда, сыйныфларда безгә ди гаит алдыннан ди кызыл повязка бирәләр иде, дружинник дип, безгә кушалар иде. Бабайлар менә зиратка намаз укырга бара, шуларны кертмәгез дип. Менә күрдегезме ничек мыскыллаганнар. Аны бер бабай барган, мин китабын укыдым, анда тарих, мәчетләр тарих хакында. Аны барган Мәскәүгә сорау белән 250 мең татарга, шунда ул вакытта әле ничә булган, алдан азрак булганмы, шул КамАЗ төзелгән чакта. Аны кабул иткәннәр, әмма шул ук бу шәһәргә телефоннан Мәскәүдән шалтыратып урышканнар, ник сез бабайларыгыз монда мәчет ачып йөриләр ди. Менә Конституциядә язылган дин ирек имеш, шулай. Ана теге Мәскәүдә булды мәчет, сез аны Покровский ворота киноны карый башласагыз, кызыксыныгыз, бу вакытыгыз булса, менә интернеттан аша куйгыз да, Покровский ворота беренче серия, шуннан башланып китә. Ул тегеде ни землячки дип атаганнар урамны, элек татарский переулок дигән. Шунда мәчет, мәсәлән, шул мәчет аны ничәнче елларда тик ватып, яңадан яңа мәчет төзделәр. Элек шул теге нигә дигән, шул бигрәк тә олимпиадага багышлап аны әзрәк яңартып куйганнар 1980 елны, чөнки дистәләрме гарәп илләреннән килгәннәр, алар кунаклар һәм электә илчеләр, ягъни посол, алар килеп шунда мәчеткә барып намазлар укыган, бигрәк тә гаит намазын укыган. Шуңа күрә алар өчен тотканнар, менә күрсәткәннәр дөньяга бездә ислам дине ирекле дип. Әмма күреп торасыз, бер мәчет хәзердә анда, инде мин ул темага кагылмыйм, миңа кирәкми. Әйтәсем килә нәрсә? Безнең менә Татарстанда ирек бирмәгәннәр, бабайлар барып теге китапта шул укып чыктым татарча, миңа тәрҗемә итәргә заказ биргәннәр иде. Урыс телендә шуны укып чыктым. Янда инде йөргәннәр бабайлар бер җиртка аны җимереп ташлаганнар. Шунасын алар зиратта бер кичкенә бер нәрсә шул будкага йөргәннәр, аны да юк иткәннәр. Бабайларны шул әйтәм, гаит көнне көтмәгәннәр, хатта зиратка намаз укымасыннар дип, менә шулай көрәш алып барганнар. Кемдер тотына, менә коммунистлар вакытында шулай яшәдек, менә бик оҗмакта яшәдек, тегеләй булай дип, әмма рухи ягыннан кешеләрне кысканнар инде. Менә безнең инде Оренбург өлкәсендә шул Төстүбә, ягъни Солилецк районында да, район үзәгендә мәчет бар иде. Аны теге алар яңгыр сорауга барабыз дип, шуннан соң аларны арасында ызгыш туган бераз, шуны кулланып, алар мәчетне ябып ташлаганнар. Алар тынычланмыйча артыннан йөреп, ахырында менә үзем әйтәс килә, мин 80-нче елларда килгән идем шунда практикага, бер мизгел шунда шуны мазаклап әйткән идем. Әйдәгез беренче биткә язып чыгарыйк әле, менә мәчет ачылды дип. Шул бабайлар йөри Мәскәүгә, ахырында таләп иткәннәр, аларга рөхсәт биргәннәр мәчет ачырга. Алар шунда район үзәгендә, сез Тузлы күлгә барасыз, шунда мәчет. Шул мәчетне яңадан алар торгызганнар, теге мәчетне Дасаф үзенә тартып алган. Ширкау анда ничә ел бу дәврендә эшләде, шулай эшләп барды. Менә шул әйтәс килә. Ул хәзер инде кысып ятмыйлар динне. Элек шул көчле булган. Анда мәчеттә кеше туган телендә вагаз ишетә, хутба мәсәлән. Шунасын кайда телен саклый. Ул вакытта безнең менә монда да инде кинотеатрда кино, беләсез нинди телдә, мәсәлән, телевизорлар бәре
нинди тілде, радио нинди тілде, газетлер нинди тілде. Өзіңіз қараңыз да бәя беріңіз неше болған ендешілік. Шуңа күрә келіп, алар де өз тілін білмейсіз. Мен айтам, сіз андай шартларда яшамадыңыз. Шуңа күрә жеңіл сізге айтырға. Алар нинди шартта яшады. Шул апам инде, апам келіп мұнда сөйлешкенде де нишек нитәдер. Шул бәйләнәләр иде. Алар килгәннәр Россия түгел инде, СССР төрле төбәкләреннән килгәннәр дә. Төрле милләт кешеләре, әмма алар шын коммунистлар инде. Бераз күлемсерәп тә сөйлим. Шулай мазаклап, шын коммунист. Шуңа күрә алар гел бәйләнеп торганнар. Мин университетта укыган чакта кызларга татар хакында сөйли башласам, безнең җырлар белән таныштырасы башын, тел белән алар менә тотыналар. Яри бездә бит бер генә халык, совет халкы ди. Мен әйтәм, кайда язылган ул безнең совет халкы бер телдә сөйләшергә тиеш дип. Мен аны җырлап йөридерим безнең тулай торакта, безнең бүлмәдә. Шунсы кызык ул малай тыңлый. Бер вакытта исергән дә барган бүтән катка, без 3нче катта, ул 4нче катка математичкалар торган бүлмәләрдән арасына янына китеп бара икән, татар җырын җырлап. Менә ул шул мине гел еш башкарганга күрә өйрәнгән ул. Башлы кеше булганга күрә. Шуңа теге кызлар чыкканда нарга, син дөрес башкармыйсың, менә ул татарча менә булай җырларга кирәк дип җырлап биргәннәр анага. Менә күрдегезме ничек? Шуннан соң ул ышанмасыз интернетка кирегез. Лев Лузин дигән ул интернетта мәсәлән бар анда шул язылган. Хатта шул Минди Сафиянең минем ул инде хәләл җефет дисә була, инде хатыны шул мусулман кеше, шул татар каны бармы әллә ул башкорт каны, әллә ул нагайбак, юк, башкорт каны бармы, кемме бар шунда, казак канымы, белмим. Шул ди, әбисе ди, мин анарга Айбулны башкарып биргәч, ул ди сокланып китте бигрәк тә ди. Менә ди шатланып, афәрин, менәм балам, урыс булсаң да син татар телен беләсең икән дип, шулай дип бик сөенде ди. Менә күрдегезме ничек язмышта? Кемдер әйтер, менә нигә кирәк ул мә тел ди. Шул Кавказдан килгән минем хатыным татар ди. Мен хатыным татар булгач ана бераз өйрәнегез. Шингиз Айтматовның ана анасы татар, аны бездән яшереп бирделәр. Шунасын Александр Иванович Куприн хатта, әнисе татар, ансында бездән яшереп бирделәр. Күп нәрсәләр бездән яшереп бирделәр. А безнең халкыбызның өлеше бик күп булды. Җәмәгать шуның белән тамамлыйсым килә. Шуны әйтәс килә. Туган телегезне хөрмәт итегез. Туган тел ул туган ана кебек. Анабыз китә Алла кызганычка каршы. Алла Тәгалә безгә ичмасам туган телебезне саклап калсын. Сау булыгыз.